Görünüp tura uyuşturucular әлеге шарага күптән һәм ныклап әзерләнә башлаганнар. Бу әлбәттә һәр төрле күргәзмәләр яисә чыгыш ясаучыларның күплегендә генә түгел, анда төрле төбәкләрдән килгән мәртәбәле галимнәрнең һәм танылган дин белгечләренең булуында чагыла. Тарих хакында, мусулманнар турында, безнең конфессиялар турында, диннәр хакында тарихчылар сөйләсеннәр, академиклар сөйләсеннәр, галимнарыбыз сөйләсен. Чөнки история менә безнең тарихыбыз хакында бик күп мәгълүматлар менә бүгенге көндә күп кеше белми. Безнең яшьләребез үзенең тарихын белсен, әби-бабаларның тарихын белсен. Дөрес белсәләр, дөрес мәгълүмат булса, менә алар дөрес юлда да барачаклар. Сура елгасы буенда урнашкан Пенза татарлары җирле төбәк тарихын, анда гомер иткән танылган шәхесләрнең язмышын өйрәнү буенча күпләргә үрнәк булырлык гаять зур эш алып баралар. Биредә ел сайын диярлек бер татар авылының тарихы турында китап басыла. Моннан 5 ел элек Пенза татарлары дигән энциклопедиядә чыгарганнар. Шушы көннәрдә генә төбәк тарихын өйрәнүчеләр Рәшит Алишев белән Фатих Зюзин Пенза төбәге татарлары тарихы дигән 4 томлык уникаль басманы нәшер иткәннәр. Пенза архивлары, Саратов архивларын күтәрдек, Башкирия архивларын күтәрдек, Мәскәү, Ленинград архивларын күтәрдек. Безнеке җыелды 25 мең документальный документлар связаны татарлар белән. Аларны без решили беренчедән тотындык, без думать иттек, что 2 том җибәрергә. Вот. Аннан инде качан хезмәтебез тотынды, да, материал күп, и без инде менгездек 4 томга, только исторический часть. Качан тотынасың документларны разбирать, как-то. Булса да яхшы, әй барсын куя алмыйсың, потому что объем зурая. Мәскәүдә Россия мөселманнарының үзәк дини назараты каршында эшләүче Мәдинә басмаханәсе дә ислам диненә, Россия дин белгечләренә һәм аларның хезмәтләренә кагылышлы байтак кына китаплар чыгарган. Иң беренче Муса Җарулла Бигиевның аның иҗаты. Соңгы вакытта без тәрҗемә башладык бүгенгесе татар теленә, һәм татар теленнән рус теленә, һәм иске ибләсе белән ничек Муса Җарулла Бигиев. Инде 25 елда Муса Җарулла хәзрәтнең 150 еллык була, тугынан 100 еллыгы була. Шуңа күрә аның бөтенләй аның иҗатын 50 китап тирәсендә бастырырга, рус телендә, татар телендә без ниятләдек. Шул китаплардан 10 бүгенгесе көндә бастырылды. Аларны монда китердек, тәкъдим итәбез. Һәм шулай ук Риза хәзрәт Фәхреддинның аның иҗатын тәрҗемә башладык. Һәм Хусейн Фәйзханов. Киләсе елга Хусейн бей Фәйзхановка 200 ел тугынан булачак. Шуңа күрә аның зур шундый мирасы Ислахул Мадарис дигән китап, Касим ханлыгы, Казан ханлыгы, Крым ханлыгы, күп шундый әсәрләр бар, ләкин аларны кайберләрне рус теленә тәрҗемә ителде. Тарихи ал шартлар һәм татарларның ислам цивилизациясенә керүенең төп этаплары дип аталган бүгенге симпозиумда да сүз башлыча борынгы Болгарга исламның килүе, аның күп кырлы үсеше һәм аның Россия тарихындагы үз урыны хакында булды. Россия дәүләтенең бөтен законнарын таныйбыз, анда шын гражданнар булып яшибез. Әмма безнең үзебезнең мәнфәгатьләр бар. Без ул мәнфәгатьләрне мөселманнар буларак та куябыз. Чөнки дини ирек булырга тиеш, һәм ул Россиядә бүген ул яктан Аллаһка шөкер нормаль ситуация. Инде бөтен безнең теге байлыклары нигезендә ислам тәгълиматы ята. Чөнки бабалар 1100 ел буе шуның иярә биргәннәр, шул диннең, шуның белән яшәгәннәр, шуның белән фәлсәфә булдырганнар. Фәлсәфәләре ислам дөньясында бик билгеле. 19-нчы йөзнең 20-нчы башларында эшләгән эшләре. Мәгълүм булганча 922 елның 12 майында Гарәп хәлифәсе Җәгъфәр әл-Муктадир Болгар җиренә Әхмәд ибн Фатлан җитәкчелегендәге илчелек төркемен җибәрә. Әхмәд ибн Фатлан Болгардан кайтканнан соң үзенең сәяхәтнамәсен яза. Ул Болгарда 2 ай чамасы яши, халык белән аралаша. Гаять кызыксынучан кеше булып, халыкның тормыш көнкүрешендә күзәтә. Аның сәяхәтнамәсендә болгарларның күзаллаулары, ышанулары, гырыф-гадәтләре турында бай материал теркәлгән. 11-12 гасырларда яшәгән гарәп сәяхәтчесе һәм язучысы Абу Хамид әл-Гарнати Болгарда яшәүчеләрнең тормыш көнкүреш хакында шактый гына кызыклы мәгълүматлар язып калдырган. В середине 12 века он говорит, что здесь распространено учение Абу Ханифы. Вот это тоже очень важное дополнение, что не просто какие-то сведения абстрактные о том, что у нас был распространен ханафитский мазхаб,
а это свидетельство современника, который сам посетил Болгар, а не передавал какие-то другие сведения. Simpoziyum barışında Россия төбәкләрендә һәм якын чит илләрдә яшәүче кайбер галимнәр онлайн форматта да чыгыш ясады. Сарытау өлкәсе мөфтие Мөкаддәс хәзрәт Бибарцев билгеләп узганча, Болгар дәүләте тарихына һәм татар язмышына багышланган мондый фәнни очрашулар ел азагына кадәр дәвам итәчәк. Пенза өлкәсеннән Рамис Сафин, Татарлар.